Гыйлем алырга бері қашанда соң түгел. Мамадыш мәдрәсәсендә яңа уку елы башланды. Биредә кичке һәм читтән торып уку бүлекләре, әзерлек курсы һәм берничә түгәрәк эшли. Алар төрле яшь категориясына исәпләнгән. Мамадыш районыннан безнең чираттагы репортаж. Фирдәүсә Җиһаншина Мамадыш мәдрәсәсенең 3нче курс студенты. Кичке уку бүлегендә белем ала. Бирегә алар атнаның 3 көнендә килеп, гыйлем үзләштерәләр. Монда килеп без күп фәннәр өйрәнәбез, язырга укырга гына түгел, әхлакка да безне өйрәтәләр. Гакыйда инде ул акыл. Мөселман кешесе ничек үзен тотарга, ничек йомшак булырга, башка кешеләр белән мөнәсәбәтләр ничек була, шуңа өйрәтәләр. Читтән торып кичке уку бүлекләрен һәм әзерлек курсларында кертеп, бүгенге көндә Мамадыш мәдрәсәсендә 150 шәкерт исәпләнә. Уку йортының тагын бер студенты Маннур Хәсәнов сүзләренчә, мондый учреждениелар республика районнарында бармак белән санарлык. Тудырылган мөмкинлекнең кадерен белергә кирәк дип исәпли ул. Татарстанда 9 мәчет мәдрәсәнең берсе булган Мамадыш халкына бу бүләк Аллаһы Тәгаләдән. Мин әйтерем, Мамадыш халкын чакырырым, авылдагы үзебезнең мөселман мөэминнәрне чакырырым, мәдрәсәбезгә килеп, мәдрәсәбездә укырга. Әзерлек курслары 2 елга исәпләнгән һәм алар атнаның 2 көнендә уза. Бу киләчәктә мәдрәсәдә белем алырга теләүчеләр өчен оештырыла. Әлеге курсларда ислам дине буенча башлангыч гыйлемне дә бирәләр. Читтән торып һәм кичке уку бүлекләре 4 елга исәпләнгән. Беренчесе мәдрәсәдә көзге һәм кышкы каникуллар чорында уза, ә кичке уку бүлегенә көннең кайсы вакытында килергә икәнен шәкерт үзе хәл итә ала. Укулар сәгатьләре сәгать иртәнгенең инде димәк, иртәнге сәгать 8-дән башлана, кичке уку системасы ансыз сәгать 5-тә башлана инде. Бик кемнәр инде эшлиләр, эш сәгатьләре тәмамланганнан соң инде монда килеп укый алалар инде. Читтән торып уку бүлеге инде безнең аларның укулары сәгать 8-дән башлана, иртәнге инде һәм абитансында, төштән аларның укуларын без дәвам итәбез. Мәдрәсәдә 9 мөгаллим эшли. Аларның 4-се элегрәк шушы уку йортын тәмамлаган белгечләр. Безнең мәдрәсә ул киң катлам халык өчен ачык. Монда инде безнең яшь категориясы чикләнмәгән, гомумән алганда уку өчен өлкәннәр дә йөри ала, урта яшьтәгеләр дә йөри ала, хәтта менә кечкенә балалар да йөри ала ял көннәрендә. Бу инде бик зур форсат. Аның өчен әле тагын өстәвенә безнең төп уку юнәлеше белән берлектә түгәрәкләр оештырылган. Ул түгәрәкләр дүшәмбе көнне, сишәмбе көнне өйләгә кадәр, өйләдән соң да бар тәфсир фәне буенча һәм хадис фәне буенча һәм гарәп графикасы буенча яңа баштан алфавитны өйрәнеп, гарәпчә укырга өйрәнү буенча һәм дә инде алар ирләр өчен аерым, хатыннар өчен аерым бар. Коръәнне белүчеләр өчен тагын форсат тудырылган, тәҗвид белән яхшы итеп Коръән укырга өйрәнү, форсат тудырган ирләргә дә аерым һәм хатыннарга да аерым. Шәкертләрнең күпчелеге шәһәрдә һәм Мамадыш совхозы бистәсендә яшәүчеләр. Шулай ук Арташ, Иске Камазан, Шүләнгәр авылларыннан килеп укучылар да бар. Чулпан Әмири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.